Менә безнең әтинең бабасы, Дахизулла бабай Мәскүрә белән шулай матур торганнар, алар берсенә берсе нак мәхәббәт белән яшәгәннәр. Минем әтинең әтисе Шәмсин бабай Минзифа би белән ничә ел яшәделәр? 60 туладыр инде. 60 ел булды. 60 ел узганнан соң бабай үлде бит инде. Бабай безнең армиядан кайтканда, тоже шулай әтисемән әбине күргәндә бер күрүдә, кич белән беренче көнне кайткан, төшкән кичке уянга мин аңа өйләнәм дигән. Өченче көнгә, 2 көн үтүгә өенә хәстәрләгән, әнисенә әйткәндә, өченче көнгә алып менгән дә ялар менә гомер буе шулай тордылар бергә. Менә әтинең, получается, әтисе инде. Менә минем әти белән әни шулай 35 ел торалар. Без әтинең 3 баласы, безгә дигән әйтәләр, әби дә әйтәдер. Барган җирегезгә бер барасыз, бүтән кайтмыйсыз. Бер булсын, менә бер әгәйле булсын, безне сикертеп үстермәделәр. Менә бер җирдән бер җиргә түгел, менә бер ярыгызны сайлыйсыз да, менә шуңа тугры булып мәхәббәтегез белән яшисез. Мәхәббәттә үскән балалар, алар шул мәхәббәтне эзләп яши. Үз алдагы тормышында да алар шуны күңелендә тотама, ул сиңәдер инде гаиләдә. Алар аны күзләп, алар шул сүзне тотып бездә яши. Бигрәк күркәм булгансыз, булган айдай тулгансыз, бергә тату яшик, без бәхетле булганбыз. Авырлыклар кичердек без, ачлык, нужалар күрдек. Хәзер тамаклар тук, эшләр бөтен кадерен генә белик. Балаларны үстерегез, алар тормыш яшәгә. Бәхет, шатлык, саулык, тынычлык насыйп итсен җылларның киләчәге. Кая барсам да мин, кая торсам да мин, сөйләшәмен татар телендә. Руланам татар булуыма, сөенеп яшим туган илендә. Hayırlı yıl, size sağ olun. Yara, teyze. Selama. Bak, abi şey. Yara. Yara. Sen sağ ol, hayırlı yıl. Yıldızlardan yıldız atılganda ışıraştılar günler tünü bilen bu dünyanı bilgenimden birle senin barlığına mini bilem senin barlığına mini bilem sen kayda min şunda galeyem şatlanam yılmayam hem gülem mehabet aldında başıyım sen kayda min şunda galeyem. Nur sibilgen, mın sibilgen sizin motor yüzlerge. Ferişteler amin desin sizin eytken sözlerge. Bäxetli bulğuz. Kileşegimiz yaktı bulsun. Mine sizge tileklerim şu.